1 июньдә халык ара балаларды яклау көнендә йола буенча яйгы мәктәп лагерьләре ачыла. Безнең иҗади төркемдә ситтә калманы. Мурак башкорт гимназиясында кояшкай көндезге лагерь үдешекләрен асты. Минем исемем Рамил. Мин 1 классты бүтәм. Мин лагерьне яратам, яйгыһын каникулда йөрим. Сара театралештирилгән тамаша менән башланып китте. Балалар уйнанылар, бейенеләр, йырланылар, күңел астылар. Тапкыр лагерьгә килдем. Монда яман охшаным, монда мин күп дуслар таптым. Монда яманлык, монда күңелле. Бейбез, уйнайбыз, ашайбыз. Мие яман охшай монда. Быел бында бөтәһе йөкһикән бала ял итәсәк. Улар өчен төрле күңелле мәдәни саралар үткәреләсәк һәм түңәрәктәр эшләясәк. Без уйлайбыз инде балаларга бик охшар дип һәм тырышасакбыз, воспитательләрнең куша. Ошы лагерь вакытында үткәргән көндәре матур һәм күркәм булып үтсен өчен. Төрле мероприятияларда, сараларда матур итеп катнашырга, үзләренең талантларын күрсәтергә сакырабыз һәм матур итеп ял итәргә. Ә балаларга инде яйгы каникулдары матур, файдалы һәм күңелле үтсен дип теләйбез.